Республиканың төньяк көнсыгышында берничә мең кеше олы юлга сыгырга әзер. Мәсәгут һөт консерва комбинаты Балакатай, Дуан, Кыйгы, Мәсетле, Салават районнары халкына 3 ай дәвамында тапшырган һөт өчен акча бирмәгән. Бурыс күләме тиҫтәләрсә миллион сумга баһалана. 3 ай буе көтәбез. Балалар школага барганда көттек, хайлауга бирәләр дип көттек. Тапкан табынганыбыз шул инде, сөт сатып, шуның акчасын яшибез инде. Мәсәгутта көндә бишәйтләр, көндә бара. И biz бесполезно кайтам. Бер авылдан гына 30-га якын гаилә һөт тапшырган акчага яшәй. Шәхси эшкуар Сабир Гарипов Үрге Кыйгы авылында халыктан һөт кабул итү пункты оештырып ибәргән. Хәзер ул үзенең килемен кайтара һәм халыкка табышын бирә алмый. Соңгы айдарда июль, август, сентябрь айымен населениега халыкка йыган һөткә арышып эшләй алмыйм. Чөнки Мәсәгут молочный хәзерге комбинат безгә акча төләй алмый. Хәзерге вакытта 12 миллионда 260 мең йылып китте бурыс. Без һөтте йыудан туктамайбыз, ышанабыз что төләр дип. Сәбәбен алар Москвадан акча көтәләр. Хәзиндар, нидән, хуҗалар Мәскәүдәкеләр. Һөт йыу эше берничә эшкуарды берләштерә. Кемдер бөтә райондан кабул итә, бәгызләре авылдар буйлап йыя. 3 ай булды инде акча алмаганга. Булай ташыйбыз, халык акча сорай, кемнең кредит бар, кемнең балалар укыта, бөтенләй акча кирәк. Бүгенге көндә менә 15 июльгә хәтлем түләгәбез үзебезнең акча белән. Больше түләрдек уже не юк, магазиндарга уже товар ташырга акча юк дигәндәй. Акча юк, шул бер проблема инде. Мәсетле районында гына бурыс күләме 9 миллион сум самаһы. Урындагы хакимияттән белдерүләренчә, ул көндән-көн арта бара. Ул арала халыктың түземлеге лә югала.